Кызым, сәлам. Ничек хәлләр? Дуслар, сәлам. Син нәрсә эшли идең? Ә, аңладым. Син курчакларыңа актер булып спектакль уйный идең, шулаймы? Әйе, мин аларга уйныйм, алар кулда чапмыйлар. Борчылма, кызым, әйдә без сиңа кул чабабыз. Молодец, молодец. Юк, мин актер булмам, мин, мин телим режиссер булырга. Ого. Сиңа бик тә килешә, Зөбәйдә. Режиссерга урындык бирегез. Ә сез миндә кастинг узасыз. Нәрсә, нәрсә? Кастинг? Үз кызыбызда кастинг узган юк иде әле. Син беренче башларсыңдыр дип уйлыйм әле, мин тамашачы булам. Әни, а, юк, Алина бит син. Әминә шигырен Елаган, үпкәләгән. Елаган, үпкәләгән. Кеше кебек сөйлә. Кеше кебек сөйлә. Режиссер, режиссер, әйбәт. Әминә, елыйм кереп. Тубым суга төште дип. Чү, Әминә, җылама. Су батмый ул елгада. Браво! Сүзләрне дә белмисең. Гафу итегез, режиссер апа, мин шундый каушадым, хәтта сүзләремне дә бутадым. Көлмә. Әйдә, әйдә, хәзер син. Миңа кирәк түгел. Әйдә, әйдә, әтине дә эшләтәбез. Әйе. Миңа кирәк түгел инде. Кирәк. Ул да Әминә шигырен сөйләсен. Син дә Әминә шигырен сөйлә. Ә ничек итеп? Кем булып? Йөгереп барган спортчы булып. О. Әминә елый үкереп. Тубым суга төште дип. Чү, Әминә, елама. Туп батмый ул елгада. Браво! Әйбәт булдымы? Булдымы инде? Булды. Актерлар сәхнәгә. Нишлибез, режиссер апа? Хәзер мин сезнең пластигыгызны тикшереп карыйм. Соң без бит әле генә яңа гына. Юкмы? Алмаз, син боксер. Алинә, син дирижер. Әйдә, киттек, әнисе. О, о, о. Юк, мин сезгә ышанмыйм. Син боксер, син дирижер. Сез кастингны узмыйсыз, ышанмыйм сезгә. Кызым, без әле генә эштән кайттык. Театрда бер режиссер, өйгә кайтсаң, икенче режиссер. Хәл сорау юк. Ашыйсыгыз киләме дип сорау юк. Кызым, син һаман актер, режиссер, дирижер дигән буласың. Болар бит берсе дә татар сүзләре түгел. Әйе, өстәвенә безнең чәй эчәсе килә. Беләсең килсә, татар әлифбасында ё хәрефенә башланган сүзләр гомумән дә юк. Ничек инде юк? Менә бит мин. Сәлам, ё! Сәлам, ё хәрефе. Әле генә ё хәрефе кергән бик күп матур сүзләр әйттегез бит. Әйдәгез, алайса, тагы бер кат ё хәрефе кергән сүзләрне искә төшерик. Вертолет. Кызым, ул татарча боргалак була. Самолет. Эй, инде әнисе, самолет татарча очкыч була, анда да ё хәрефе юк. А боксер? Ансы боксчы була, кызым. Ә режиссер, актер? Булды, булды, булды. Театрдагы тагын бер профессия дирижерны да әйтсәң була. Әйе, чыннан да бу сүзләрдә ё хәрефе бар, кызлар, биреләм, биреләм, сез җиңдегез. Һәм бу сүзләр чыннан да татар телендә, татар әлифбасында кулланыла. Әйбәт, режиссер апа. Әйбәт. Гафу итегез, егетләр, кызлар, режиссер шалтырата. Алло? Кызлар булып калабыз инде без. Әле исәнмесез. Репетиция? Ага, ярый, ярый, хәзер киләм. Ага, хәзер килеп җитәм. Гафу Гафу итегез, репетициягә барасым бар. Кызым. Әнине без тагын эшкә озатабыз инде, кил. Эх, әни, син тагын эшкә китәсеңме? Ачуланма инде, кызым, барасым бар бит. Ә сиңа бит әти белән хәрефләр төшерергә ошый? Әйе. Ярый, мин киттем. Уңышлар! Үзеңә дә уңышлар. Ә без рәхәтләнеп хәрефләр өйрәнәбез. Дуслар, лайклар куерга онытмагыз, әйеме? Безнең каналга нишләргә кирәк иде? Безнең каналга язылыгыз. Ярар, хәзер мин режиссер булам, кызым. Әйдә әле миңа теге сәхнәне уйнап күрсәт әле яңадан. Ничек әле ул теге әти һәм әни. Ничек әле ул? Әти белән